Алар видеоны цифрга түгел тосмага төшергән, әмма Татарстан тарихының иң кыйммәтле мизгелләрен саклап калган. Киң яшьлыклы микрофон да булмаган, әмма дикторларны бөтен республика урамда күреп үк танаган. Бүген Татарстан телерадиокомпаниясе 60 еллык юбилейын билгеләп үтә. Европаның иң зур медиа холдингларының берсенә кергән компания беренче адымнарын ничек атлаган, легендар тарих битләрен юбилейлар белән бергә Айгөл Бәдретдинова барлады. Казан телевидениесе студиясында 60 еллык булган ыгызыгы. Бүген дә шулай, әмма инде 60 еллык юбилей хөрмәтенә. Казан телевидениесе ветераннары Московский мәдәният спорт үзәгенә җыелды. Алар барысын да хәтерли. Беренче тапшыруларны Хәерле иртә сезгә, доброе утро, начинается новый день. Беренче дикторларын Әминә Сафиуллина, Айрат Арсланов, Лия Захидуллина. Для вас играл духовой оркестр. Хәерле кич, кадерле дуслар. Тапшыруларын башлап җибәргән сүзләрен яттан белә ул. Синем бергә эшләгән сослуживцыларны күреп, чөнки телевидение ул бит коллектив эш. Башлап җибәргәндә нибары 40 кеше, 1962 ел башында инде 144. Менә Татарстандагы беренче яңалыклар чыгарылышы кичке Казан атналык программасы. Менә легендар оператор Виталий Миронов, нәкъ Казан телевидениесе студиясе эшчәнлеге ярдәмендә бөтен Татарстан Казанның ничек төзелүен, Бауман урамының нинди булуын, Идел буенча беренче заманча теплоходлар китүен, күккә тәүге күтәрелгән реактив самолетларны күрә. Первый самолет Як-40 на местных авиалиниях. В первую очередь Казан-Оргсинтез Нижнекамшина төзелешенең беренче чиратларын, беренче КАМАЗларны барысында үз күзләребез белән күреп, тамашачыга җиткердек. Ул чакта беркем белмиде, телевидение нинди юлдан барыр, ничек үзгәрер. Без нигездән өйрәндек дияргә була. Нәкъ менә биредән 1959 елның 3 ноябрендә беренче тапшырулар эфирга чыга башлый. Шамил Усманов рамы 9 йортта урнашкан бу бинага беренче дикторлар, телевидение энтузиастлары эшкә килеп йөри. Хәзер монда башка телекомпания. Казан телевидение студиясенең эшләү урыны үзгәрә, әмма традицияләр сакланып кала. Яңалыкларны җиткерү стиле, техник чаралар, дикторлар алышына тамашачы мәхәббәте кала. Татарстан телевидениесе нигезендә Казан телестудиясе һәм күп кенә анда режиссерлар, атаклы алып баручылар эшләде. Мин аны барысы да истә. Аннан безнең Госкомитет по телерадиовещанию булды, аннан безнең ГТРК булды, аннан ТНВ булды. Барысы да менә шул студиядан башланды да инде, һәм мин күп кенә ул студиядә эшләгән кешеләрне һаман исемдә тотам. 2000 еллар башында Татарстан телерадиокомпаниясе Европаның иң зур медиа холдингларының берсенә керә. Бүген Россия 1 һәм Россия 24 каналларында көненә 10 республика яңалыклары чыгарылышы зур дәрәҗә һәм җаваплылык. Казан телевидениесе студиясы беренче дистә еллар дәвамында Татарстанлар өчен туган телдә сөйләшүче бердән-бер телеканал булып торды. Республика җитәкчелеге исеменнән котлау сүзләре, телевизион эштә зур уңышларга ирешкәннәрне бүләкләү, 60 еллык юбилей җылы истәлекләргә бай булды. Сафиуллинаны карап үстек, менә Рөстәм абый Нәбиуллинны күрдем бүген. Алар легендалар бит. Менә шундый легендаларны карап үстек. Һәм хәзер инде монда телевидение кеше дә күбрәк, мөмкинлекләр дә күбрәк. Хочу поздравить наш. Бүгенге хезмәттәшләремне һәм Шишмә башында торучыларны тәбриклим. Алар мондый түгәрәк даты буласын белми дә эшләгәннәр. Хезмәтләрен тугры башкарганнар. Матбугат белән телевидение киләчәге юк дип әйтәләр, бөтен нәрсә интернетта гына кала дип әйтәләр. Бу әкият 60 еллыгына түгел, 100 еллыгында, күбрәк елларында күргән насыйп булсын дип әйтәм телевидение. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Алмаз Ядинов, Яңа гасыр каналы.